Надан кеше байлык туплар, акыллы кеше камиллеккә омтылыр дигән пәйгамбәрбез үзенең бер хадисендә. Бүген мөхтәрәм җомга көне һәм шуңа күрә дә без барыбыз да камиллеккә омтылып, гыйбадәтләребезне, намазларыбызны арттыра торган көн. Саумысыз. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, җиһанда 2023 елның 15 сентябры. Кыз һәр кешенең күңелендә төрле хисләр ята. Кемдер алтын сары төскә күмелгән бу вакытка ихластан сөенә. Бу айларда үзенә илһам, көч ала, ә кемдер күзләрдә сагышка бирелә, хатирәләр дөньясына чума. Ничек кенә булмасын, бу ел фасылы һәр кешенең күңелендә үз урынын таба. Җомга вәгазендә Тимергали хәзрәт Юлдашев Аллаһ кушканча яшәү таләпләренә тукталыр. Дөньядагы иң зур байлыкларның берсе су. Ул да нигъмәт, ләкин аның кадерен беләбезме соң? Су хакында кызыклы видеоязма карарбыз. Шалт Мөхәммәтҗан, татарча стендап шулай дип атала. Талантлы, шаяннар, җыр күңеллеләр үзара көч сынаштылар. Кешене елатуга караганда көлдерүе авыррак диләр. Киләсе видеоязмабызның геройлары нәкъ шушы авыр эш белән шөгыльләнә. Бүгенге көндә республикабызда татарча стендап дигән проектлар популярлаша бара. Гөлназ Әхмәдиева безнең яңа хезмәттәшебез татарча стендаптан репортаж тәкъдим итә. Шалт Мөхәммәтҗан, әгәр әлеге сүзләр сезгә таныш түгел икән, димәк сезнең әле татарча стендапта катнашканыгыз юк. Әйе, сез дөрес ишеттегез. Татар юморы бүгенге көндә яши, комиклар бар, ә инде тамашачылар көлергә һәрвакыт әзер. Димәк, татар юморына без бүген сезнең белән бергәләп атлаячакбыз. Әйдәгез, киттек. Стендап клуб Казан мәйданчыгында Шалт Мөхәммәтҗан тапшыруының 4 чыгарылышы төшерелде. Әлеге татар телле бәйге кысаларында катнашучылар стендап, миниатюра, импровизация жанрларында 10 000 сумлык бүләк өчен көч сынашты. Проектның оештыручылары Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы, Әйдә Шаяр, Татар лигасы һәм Татар музыкаль телеканалы TMTV. Безнең беренчедән атна сайын открытый микрофон, ирекле микрофон дигән шара уза. Без шунда килеп, үзебезнең мәзәкләрне тикшерәбез. Без башта җыелып аларны уйлап чыгарабыз. Бер-беребезгә булышып, без бу проектта тигәзрәк ярашабыз, көрәшәбез, соперниклар. Ләкин без ул соперничество чыннан да юк. Сәхнәдә тору, синең үзеңнең язган мәзәкләрдән кешеләрнең көлүе, ул ниндидер ям бирә, шатландыра. Һәр чыгарылышта 5 кеше катнаша. Шалт Мөхәммәтҗан проекты 3 өлештән тора. Аның беренчесе алдан әзерләнгән монолог, миниатюра яисә җыр белән чыгыш ясау. Икенчесе истәлекләр буенча. Өченчесе исә жюрилар белән импровизация. Чыгыш ясаучыларны үткен телле юмор белән дус жюри әгъзалары бәяли. Һәр этапта алар үз тавышларын бер генә кеше өчен бирә ала. Шул ук вакытта кабатланырга да ярамый. Мен Исхакханның продюсеры. Ул хәзер актуаль түгел, әйдә синнән артист ясыйбыз, Руслан хан буласың. Мин стендапка бер мотивация белән килдем. Калган кеше Ләйлә дә монда чыгыш ясый дип, ул да ясый ала икән. Димәк, мин дә булдыра алам дип килсеннәр өчен эшләгән идем яны. Күбрәк халык җыелса, мин китергә әзер, чөнки менә беренче рәттән булырга кешегә куркынычрак. Комикларның күбесе инде беренче генә тапкыр чыгыш ясамый. Шуңа алар үзләрен сәхнәдә дөрес тота, тамашачыларга әзерләп килгән мәзәкләрен кызык итеп җиткерә белә. Импровизация вакытында да югалып калмый. Мин хотел попробовать турча әйтеп әйткәндәй. Шулай кирип киттем. Аның иң рәхәте чыгыш ясагач, кеше сиңа кул чаба икән, кеше көлә икән, иң рәхәте вакытта шул. Нәтиҗәләргә килгәндә, бу юлы Шалт Мөхәммәтҗан стендап комиклар бәйгесенең беренче чыгарылышында җиңүче булып җырчы Рамил Закиров, икенчесендә Айназ Абдуллин, өченче чыгарылышта исә 2 кеше Рамил Закиров һәм Артур Сабиров, ә инде 4-нчесендә шулай ук 2 комик Рамил Агдиев һәм Фикрәт Сибгатуллин табылды. Миңа калса, бүген татарча стендапта катнашкан һәм тамаша кылган һәркем яхшы кәеф, күтәренке рухта кайтып китте. Шуңа күрә киләсе чыгарылышларны сиңа да үз күзең белән күрергә киңәш итәм. Барыбыз да шатланып, көлеп яшик.
Кемнәр генә юганда, самаварчылар, шәл бәйләүчеләр, умартачылар, тимерчеләр, балта асталары, тырыш игенчеләр. Шулай итеп, республикабызның һәр районы, һәр авылында яшәүче халык турында сөйләп булыр иде. Ләкин бүген без сезнең белән Кукмара районы Балыклы авылына юл тотабыз. Балыклы дигән авыллар, Балыклы исемен йөртүче авыллар, татарлар яшәгән шактый төбәкләрдә бар. Без исә бүген Ләйсән әйткәнчә Кукмара районының Балыклы авылына барып, андагы дин йортының тарихына тукталырбыз. Авылның йөрәге мәчет. Мәчет булган авылда бәхет бар. Тарихта да авылларның дәрәҗәсе аның мәчет мәдрәсәсе булуы белән билгеләнгән. Аларда халкыбызның шал тарихы, үткәне, шатлыгы, хәсрәте чагылыш тапкан. Кукмара районындагы Балыклы авылы иман йортыда үзенә әллә кайдан тартып тора. Авыл өстендә намазга чакырып азан моңы яңгырый. Халык өчен Аллаһ йорты аеруча мөкаддәс, кадерле. Чыннан да, татар авылларының тормышы иман белән нык бәйле. Кукмара районының Балыклы авылында иң беренче мәчетнең кайчан салынганлыгы турында мәгълүмат табылмаса да, 2-3тән дә ким булмагандыр дигән фараз яши. 1884 елда төзелгән мәчет озак еллар мәктәп бинасы булып халыкка хезмәт итә. Моннан 30 ел элек Балыклы авылында яңа мәчеткә нигез салына. Бүгенге көндә авылның имамы Фаиз Габделгазиз улы Минхаҗев авыл халкына ислам дини йолаларын җиренә җиткереп үтәргә булышучы, барлык күңелен салып эшләүче шәхес. Шушы җирдән, шушы туфрактан ул. Имам хатип булып киткәнче дә, ул дин юлында изге гамәлләр кылып, авылда хөрмәткә лаек кеше булып яшәгән. Халык йөри, балалар йөри, менә балалар 5 вакыт намазга, менә соңгы вакытта 5 вакыт намазга иртәгә намаздан алып, ястү намазына хәтле 12-13 бала гына килә. Алар балаларына, уллар инде менә, уллар бик күп булмаса да, уллар да 3-4-5 кеше була үзенең 5 вакыт намазга. Балыклы авылы мәчетендә дәресләр дә югары дәрәҗәдә үткәрелеп килә. Авылдашларның дин юлындагы һәр эшен хуплап, зурлап торучы Урал хуҗалыгы ярдәме белән 2017 елда мәхәллә каршында уку бүлмәсе булдырыла. Күптән көтеп алынган әлеге бәхетле көн онытылмас вакыйга булып тарихка кереп кала. Аллаһка шөкер генә авылыбыз төзек. Һәр вакыт яңа объектлар ачылып тора. Бу инде безнең халыкның тырышлыгы дип әйтсәк тә була инде. Инде булганына шөкер итеп, инде булган саккаргана кирәк. Авылның күрке мәчет, мәчетнең күрке халык диләр. Шунсы куанычлы. Авылга ям биреп торган мәчетне төзекләндерү эшләрендә дә авыл халкы бик теләп катнаша. Җомга намазларына, бәйрәмнәргә шатланып, куанып җыелалар. Мәчетнең зурлыгы түгел, анда йөрер кешесе булуы бик мөһим бит. Инде менә белгәнчә бит инде мотор йортта алып куйсак, любой кеше бер гаилә, ул йортта, мотор йортта бер гаилә яшәмәсә, ул йортта балалар тумаса, Алга китешмәсә, ул яның яме мотор булмайса. Шуның шикелле Аллаһ Тәала үзенең динен биргән, динен биргән җирезенә мәчетләрен салган. Инде шул мәчетләр буш торса, динне тормышта кулланмасалар, аны маңа шул хатына булыр. Инде шуңа күрә менә инде бергәмче күргәнегезчә, албызда мәчет әлхәмдүлилләх эшләп килә. Аны мәдрәсәсе менә шул авыл халкының дингә тартылышы, һәммә кешенең дә инде хәзрәтебез белән ширатта, анда гыйлем бирүче укытучыларыбыз, мөгаллимнәребезнең тырыш хезмәте белән шул Алга китеш була. Менә әлхәмдүлилләх шушы җилләгебез безнең инде шушы колхозыбыз исәгендә төрле яктан алсаң да әлхәмдүлилләх югары үсештә. Күңелләрне назлап, җаннарга рәхәтлек бирә торган балалар тавышы. Һәр көн иртән мәчеткә ашыгучы сабыйларны күреп күңел сөенә, ди авыл халкы. Инде 2нче ел рәттән Балыклы авылы мәдрәсәсендә балалар өчен җәйге уку ял лагере оештырыла. Дин әхлак тәрбиясе бирүне максат итеп куйган лагерьгә, җәйге ялга әби бабаларына кунакка кайткан оныклар да, авылда яшәүче балалар да барлыгы 30лап шәкерт ихластан яратып йөриләр. Һәр сабый күңеленә ачкыч таба белүче бер туганнар Гөлфия белән Зөлфия бар тырышлыкларын куя.
Балалар тәҗрибәле апалары белән берлектә дұғалар өйрәнеп, белгәннәрен тагын да ныгытып, әдәп-әхлак серләренә төшенәләр. Укулар мавыктыргыч күңелле уеннар белән үрелеп бара. Әлхәмдүлиллә, инде без балаларны 2нче ел укытабыз. Бу лагерь инде 2нче ел уза безнең. Теге елны инде 18-20 бала булса, бу ел инде 30дан артты. Әлхәмдүлиллә, шундый иманлы, акыллы балалар киләләр. Инде алар әлхәмдүлиллә ел дәверендә дә укытучылары белән белем алалар. Без инде җәй көне алар шул гыйлемнәрен алган гыйлемнәрен онытмас өчен безнең белән шуларны кабатлыйлар. Без алар белән Коръән дәресе өйрәнәбез, сүрәләр ятлыйбыз һәм инде гарәп теле өйрәнәбез, хәрефләрне кабатлыйбыз. Без 2 төркемгә бүленәбез. Хәрефләр белмәгәннәр хәрефләр өйрәнә, хәрефләр язалар, өйрәнәләр. Без инде белгән хәрефне белгән балалар белән Муаллим Сәни китабын укыйбыз һәм Коръәннән хәрефләрне танырга өйрәнәбез. Моңа кадәр дә балыклылар яратып йөргән гыйбадәт йорты моннан соң тагын да күбрәк дин кардәшләребезне үзенә тартсын. Ислам тәрбиясе һәр чор, һәр заман өчен иң хак, иң гадел тәрбия икәне һәммәбезгә билгеле. Яшь буында өлкәннәр белән бергә сафларга тезелеп, гамәл гыйбадәтләрен бергә үтәсеннәр иде. Махсус хәрби операция зонасында ир-егетләребез, безнең киләчәгебез, күп еллар элек ата-бабаларыбыз яулаган ирегебез өчен көрәшә. Тапшыруыбызда Россиянең геройлары кайчак гомерләре бәрабәренә җиңүне якынайтучы Татарстан егетләргә булмаса республикабызга нисбәте булган иратлар хакында сөйлибез. Алар турындагы хәтер халык йөрәгендә мәңге сакланыр. Дамир Назирулы Исламов, хәрби дәрәҗәсе өлкән лейтенант, вазифасы танк командиры. Бронь төркем составындагы Дамир Исламов җитәкләгән танк экипажы дошманның ныгытылган районын һәм 10 сугышчысын юкка чыгара. Экипаж хәлиткеч бәрелештә Украина хәрби көчләренең 4 танкын юк итә. Әмма 5нчесе белән бәрелештә каһарманның танкы шартлатыла. Экипаж һәлак була. Россия президенты Владимир Путинның карары белән Дамир Исламовка Россия герое исеме бирелде. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Аллаһы Тәгаләнең кыдырәтеннән башка җир йөзендә бер нәрсә хәрәкәтләнми. Диңгездәге сулар да дулкынланмый. Шулай ук агач башындагы яфраклар да селкенми. Шулай булгач, бер Аллаһы Тәгаләдән узып, бер генә эштә эшләмәй, һич тә бернинди уй-фикер дә адәм баласының башына килми. Шуңа без киреләнмичә генә Аллаһы Тәгаләнең кушканнарын үтәп яшәргә тиешбез. Әгәр дә адәм баласы барлык эшләрен Аллаһка тәвәккәл кылса, ул үзенең нинди бәхетле икәнен аңлар иде, ләкин һәрбер кешедә моны тиз генә аңлап, бу хакыйкатькә килә алмый. Күрәсең, ниндидер сынаулар узарга кирәк. Җомга вәгазы. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһ ва салату ва саламу аля расулиллаһ. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Тәгалә илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә үзенең китабында булай дип әйтә: Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я әйюһән нас. Эй кешеләр ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә шушы аятта дөньядагы булган барча кешеләргә мөрәҗәгать итә. Иманлы булса да, имансыз булса да, бөтен кешеләргә кагыла торган аяттыр бу. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кад җаакумул хакку мин раббикум." Билегез, сезгә Раббыгыздан хакыйкать килде диде. Дөрестлек килде диде. Ул хакыйкать, ул Коръәни Кәрим. Ул Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның сөннәте. Ул Сатиул Мунир. Ул нурлы юл һәм хидаят ва шифа буларак килде. Һәм кемдә кем шушыңа иман китерсә, فَمَنْ آمَنَ بِهِ فَقَدْ نَفَعَ نَفْسَهُ. Yani Allah Teala әйтә: "Мен ихтада фаиннама яхтади линafsi." Кемдә кем иман китерсә, кемдә кем хидаят юлын эзләргә дип чыгып тырышса, шул хидаят юлын табырга дип, ягъни тырышлык куйса, ул үзенә файда алачак. وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا. Әгәр дә ул юлдан кеше тайпылса, ул юлга омтылмаса, нәфсләрен тыя алмаса, әшәкелеккә, гөнаһка омтылырга тырышса,
zararı üzüne bulaşaq diye Allah Teala. Yani eğer de adam balası iman kitirse, eğer de adam balası Allah koşkan şey yaşap tıyganlarından tıyılıp yaşasa, ol üzüne fayda tabaşaq. Eğer de ol Allah'ın yolundan, Allah koşkanlarından, tıyganlarından tıyılıp yaşamasa, kiri bırılsa, ol kirligi, ol günahları üzüne zarar bulaşaq diye. Yani eğer de kişi dünyada baxtli bulurga tileyim deyse, Allah koşkan şey yaşasın. Eğer de bu dünyada Allah adam balası baxtsiz bulurga tilese, Allah Teala'nın dininden yirak bulaşaq indi. Şuna göre kişinin her birisine birle ihtiyar kişi. Yani adam balası özü saylı. Nindi yoldan barırga. Ham Allah Teala ayta: "Ve ma ana aleykum biwakil." Yani men sizni saqlab tura olmayım deb ayt ey Muhammad de. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hamon bizni kuzatib tura olmay, hamon bizni durust yo'lga ko'ndirib tura olmay, agar da biz o'zimizda bu yo'lni izlab turishlik qo'ymasak. Wattabi' ma yuha ilayka. Ham shunga sen o'zingda ey Muhammad, senga indirilgan vahiy eltilgan Qur'oni Karimga iyar. Onun bilan amal qil. Wasbir, sabır bol. Yani din yolunda el sabırlıkta ko'rsatirga kerak. Hatta yahkumalloh. Allah Teala'nın hükmü kelgenşe ve huve hayrul hakimin. Ham Allah Teala en hayırlı hükümdarlardandır. Allah Teala şol söylegenler bilen amal kılırga yazsın. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Şəhərimizdə türlüdən-türlü mədəni işaralar bik күп үтәм. Күргәзмәләрдә байтак, менә шундыйларның берсе бик кызыклы күргәзмә Манеж күргәзмәләр залында уза. Казан Кермәнендәге Манеж күргәзмәләр залы җитәкчесе Айназ Мустафина белән сөйләшәбез. Хәерле көн исәмсез. Хәерле көн исәмсез. Менә үзенчәлекле кызыклы күргәзмә дип әйттек. Ниндирәк күргәзмә ул? Нәрсә турында? Нәрсә күрергә мөмкин анда? Безнең яңа күргәзмә ул Россиянең иң масштаблы экология күргәзмәләренең берсе. Фантастик пластик дип атала. Ләкин пластик ул гади гына пластик түгел, эшкәртелгән һәм икенчел кулланыла торган пластик турында күргәзмә. Кураторларның фикеренчә, ул пластикны кешеләр ничек кулланырга белмиләр кайсы вакытта инде. Дөрес кулланмыйлар, яңадан аны кулламаганы ул зыян диләр инде анарда. Шуңа күрә аталарда ул табигатьне пешерә. Шул пластикны предприятиеләргә кайсылар эшкәртә алалар, җитеп бетми шул пластик. Шуңа күрә өйрәтергә кирәк, белем бирергә кирәк дип кураторлар шуны төп максатка куеп, күргәзмәне әзерләделәр. Анда кайсы яклардан кемнәрдер киләме, үзебезнең предприятиеләр генәме кемнәр катнаша? Анда 40-тан артык Россия һәм чит илләрдән дизайнерлары катнаша. Безнең Казанныкылар куллар студиясе үз әйберләрен китерделәр, карап балаларны тожалар. Эшкәртелгән пластиктан стәлләр, урындыклар, төрле шәм тоткычларны да ясыйлар. Әлеге күргәзмә кемнәр өчен күбрәк кызыклы икән? Балалар киләме? Килә. Безнең күргәзмә ул кешеләр өчен буш ирекле керү. Күргәзмәдә экспозицияны карау һәм белү бирә торган программада да катнашу иреклек мөмкинлеге дә бар, ләкин язылырга кирәк алдан. Кеше саны санаулы. Чикле. Минем уйлавымча, менә бу җитештерүчеләргә, эшмәкәрләргә дә бик кызыклы, чөнки яңа юнәлешләр, яңа ниләр, горизонтлар ачырга мөмкин бит инде. Мөмкин. Пластик ул бит үзе җиңел, арзан һәм күп кырлы. Шуңа күрә безнең һәрбер барлык өлкәләрдә куллана торган материал. Аны дизайнерлар да, рәсемнәр дә үзләренең эшләрендә бик күп кулланалар. Төрле дизайн әйберләр эшлиләр, ясыйлар. Менә мин аны турыда белмәгәндәйм. Анда җиһаздан тыш төрле киемнәр бар, купальникларга кадәр күрсәтелгән. Пластиктан әйе. Төрледән-төрле осталык дәресләре үткәрүне балаларга бит иң кызык, карап кына калмыйлар, нәрсә булса эшләп тотып карарга мөмкин. Әйе, безнең анда лекциялар була, мастер-класслар була, аларда катнашырга ирекле, язылырга кирәк. Кеше күп кызыксына шул күргәзмә турында. Шуңа күрә залыбыз бик зур түгел. Барысына да шул күргәзмә турында сөйлисе килә, күрсәтәсе килә. Ничәсенә кадәр кайчан? 12 ноябрьгә кадәр эшли. Алайса әле. 10-нан 6-га кадәр, җомга көнне 11-дән 8-гә кадәр. Эшли торган кеше җомга көнне 6-дан соң килә ала, күрә ала.
Шуннан да менә хәзер исемен аңладык инде. Фантастик пластик булгач, димәк бу шуннан да ушын китәрлек, башыңа сыймаслык әйберләр эшләнелә дигән сүз инде. Барып карарга кирәк хич. Шуннан да шулай бик кызыктырды. Сезгә уңышлар, исән сау, башкарырга ясын. Бик зур рәхмәт. Без тапшырылыбызны дәвам иттерәбез. Барчагызга да күтәренке кәеф һәм уңышлар теләп калабыз. Буа районындагы Аксу авылын халык Кишер Аксуы дип йөртә. Эшкә иренмәгән авыл халкы гомер-гомергә кишер чәчә монда. Бүгенгесе көндә биредә 202 хуҗалык исәпләнә. Барысы да диярлек кишер үстерү белән шөгыльләнә. Башка авыллардан аермалы буларак, Аксу халкы кишерне 2 түтәлгә генә түгел, өй артларында зур бәрәңге бакчасын тутырып диярлек утырталар. Шушы авылда яшәүче ханым Әлфия Шәрәфетдинова кишер үстерү серләрен безнең белән дә уртаклашты. 19 апрель көнне кияүгә чыккан идем. Шушында мен килгәндә инде кишер чәчеп куйганнар иде. Мен килгәннән соң килен килде дип табыр түтәл үстердек, кишерне арттырдык. Арттырдык инде үзебез. Менә шул гомердән бирле инде, менә шуннан бирле шушында матур гына тормыш итәбез. Шушы зур гына хуҗалыкка инде кишер чәчәбез. Кишер ырлыгы да гади генә түгел, Америкадан ук кайтарылган, ди Аксу халкы. Алып кайтучысы шушы авыл егете Хөснетдин улы Шәрәфетдин булган дигән фараз яши. Узган гасырның 60-нчы елларында 10 яшьлек Шәрәфетдин өеннән чыгып кача. Күп юллар үтеп, шактый вакыт узгач, өйләнерлек, үй салырлык акча туплап, төрле яшелчә ырлыклары алып авылга кайтып төшә. Шунда кишер ырлыгы да була. Кишер Аксуында бүгенге көнгәчә игелгән кишер ил гизгән Шәрәфетдиннең авылдашларыбызга калдырган мирасы дип кишер кыйссасын сөйлиләр. Иң кызыгы, кишер ырлыгын авызга кабып өреп чәчәләр икән. Ир кешеләр хәзерләп куйган җиргә кишерне үзебез хатын-кызлар инде өрә башлыйбыз. Мин үзем инде Аллаһка шөкер кайнана әнием кишер ырлыгын, кишерне үзе өрә иде һәм миңа да өйрәтеп калдырды. Үзем өрәм инде хәзер. Шулай бер кашыкны алабыз кишер ырлыгында 1 метрга дип әйтәләр инде. Ягъни шулай өйрәткән иде. 1 метрга шуны өрәбез инде авыз белән. Авыз белән өргән очракта кишер ырлыклары инде тигез төшә диләр. Аксу халкы кишергә бер тапкырда су сипми. Ходай биргән яңгыр белән генә үстерәләр. Җәй буенча шу бутыйлар сирәклиләр. Июль башында сата да башлыйлар. Июль башында инде безнең кишерләребез иртә чәчкәнлектәндер инде ырлыгы яхшы булганлыктанмы тиз үсеп җитеп инде без инде аны июль аенда сатырга да өлгерә инде. Сентябрь урталарында инде без аны базга салабыз инде. Безнең авылда инде нәүрәп диләр, башка якларда баз дип әйтәләр инде. Кишердән бөккән дә, ләвәш тә пешерәләр, чәй итеп тә киптерәләр, кайнатма да әзерлиләр. Кыш буе витамин ашап кына торалар. Көз көне кишер бәйрәме уздыралар. Кишердә инде төрле кайнатмалар кайнатабыз инде, кибеттән сатып аласы түгел инде. Үзеңдә булгач чыгып бакчадан аласың да, шунарга 1-2 апельсин, шикәр кымы кушабыз да, шулай кайнатмалар әзерлибез инде. Пироглар пешерәбез. Тырыш халык яши Аксуда. Ата-бабаларыннан калган кәсепкә тугры булып, бүгендә бердәм эш итәләр, җыелып өмә ясыйлар. Бу исә авылдагы халыкны туплап торган матур бер гадәт. Кунакханәбезгә рәхим итегез. Студиябызда кунакта Татарстан фәннәр академиясе академигы, Казан федераль университетының атказанган профессоры Рүзәл Габдуллаҗан улы Юсупов. Хәерле көн, Рүзәл абый, сәмсез. Хәерле көн. Рүзәл әфәнде, иң беренче без сезне юбилеегыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Менә 85 яшь, ул бит инде бик күп гомер. Инде нәтиҗәләр, менә шушы гомергә нәтиҗәләр чыгарсак, нәрсәләр әйтә алыр идегез? Хезмәтләрегез дә бик күп. Нинди хисләр белән килә кеше шушы юбилеена? Сорау бик урынлы. Беренчедән рәхмәт сезнең котлауыгыз, тәбрикләүегез өчен һәм монда чакыруыгыз өчен. Соңга сугып диләр өчен татарча ихтирам итеп. Әлбәттә, мондый зур яшьтә инде үзеңнең үткәнеңгә күпмедер нәтиҗәләр ясыйсың. Уйланасың, ничек яшәдем икән? Мин мәгънәле яшәдем микән? Һәм гомумән синең җәмгыятьтә урының булды микән? Һәм башка сораулар килә инде. Кыскасы, зыяга уздырмадым микән бу гомереңне дигән. У яктан инде аны
hürmetli tomoshachilar, sizde yanlış anlamay görmesinler. Benim oңышларым шактый булды. Эшләгән эшләрем тормыш вакыйгаларга бай, төрле хәтта кайбер очракларда маҗараларга да, оңышларым да авыр хәлләрдә, ул шулай табигый инде. Ул яктан мин язмышыма үпкәли алмыйм. Менә иң әһәмиятлесе шул, шушы үткән зур гомергә нәтиҗә ясаганда, мин халык өчен беренче чиратта үзебезнең Татарстан Республикабыз һәм аның халкы, әлбәттә татарлар гына дип әйтү дөрес аңласыннар иде. Башка халыкларында без читкә тибрәт бирдә. Әлбәттә беренче чиратта үз халкыңа хезмәт итәргә тиешсең. Ул яктан шактый игелекле эшләр эшләп өлгердем дип уйлыйм. Бу фән өлкәсендә дә минем китапларым, менә бик күп җитәрлек мәкаләләрем дә язган. Укыту эшендә, мәгариф өлкәсендә, җәмәгать эшендә дә һәм башка алга таба бәлки бер кадәр үзегез. Менә шуларның берсенә тукталсак, ул да булса шәкертләр, никадәр кешеләр татар мәдәниятенә, фән, мәгариф дөньясына никадәр кушылар тәрбияләп чыгаргансыз бит инде. Аларның менә рәхмәт сүзләрен ишетү бары бер күңелледер, Радира. Һич шиксез. Менә бу укытучы кешенең аның аяклары күп. Берсе бигрәк тә сені кайда булса да, кая барсаң да еш кына очраталар. Ай, Рүзәләбай, исәнмесез? Хәтерлисезме? Без сездә укыдык бит әле. Сез безгә ярдәм иткәнсегез әле дип шундый. Менә йөрәккә әлбәттә инде май булып ята ул. Аны инде теге йөзен чамалыйсың, кайсын исемен истә калдырып булмый, ләкин күп. Менә шушы менің укытучының игелекле һөнәр булуы шунда. Сені бездә укып чыккан, без тәрбияләгән, улы юлга чыгарган кешеләр онытмыйлар, Аллага шөкер, анысы бар. Аннан соң инде тагын менә бу җәмәгать эшләренә килсәк тә, анда Аллага шөкер дип әйтергә була. Заманында без Татарстанның суверенитетлыгы мәсьәләсендә суверенитеты алу өчен декларация кабул иттегәндә башка конституция бик күп әһәмиятле республиканы хәл итәрлек, анда киләчәк язмышын билгели торган законнар кабул иттек. Анда да ул кешеләр, ул вакытта кешеләр безне мине чиратып сөйләшкәндә бик күңелле итеп искә алып шушы вакыйгаларны. Гомумән игелекле эшләр онытылмый, шунысы күңелле аның. Университетта ректор булып эшләгәндә, анда бик күп кешеләргә ярдәм итәргә туры килде инде. Мин үзем авырлыклар белән яшәгәнлектән, кичкенәдән үк белгәнлектә, ихтыяҗлар белән кешенең хәлен аңлыйм һәм мөмкин булганча ярдәм итәргә тырышам. Студентларга стипендия мәсьәләсе булсын, тулай торакта һәм башка укытучыларның моңзарлары күп була инде, керәләр. Мөмкин булганча ярдәм итә торган идем. Менә ул яктан да мин үземне канагать, үземнән канагать һәм бәхет сүзен бик еш кулланырга яратмыйм. Ул бик зур сүз ул. Һәрхәлдә менә бәхетле дип әйтергә була инде. Студентлар бер хәл, менә фәнни хезмәтләрегез, китапларыгыз, алар да сезнең балаларыгыз шикелле, алар да байтак бит. Менә бу мәсьәләдә дә Аллага шөкер, мин үземнән канагать, һич шиксез шушы халкыма, мәгарифкә, татарларга беренче чиратта лаеклы хезмәт иттем дип әйтә алам. Чөнки темам да уңышлы булды минем. Сөйләм культурасы, дөрес сөйләм. Телдәге ялгышларга анализ ясап, анда телләр мөнәсәбәте өлкәсенә багышланган иде минем кандидатлык һәм докторлык диссертацияләрем. Докторлык диссертациясын Мәскәүдә СССР Фәннәр академиясының рус теле институтында якларга туры килде. Чагыштырма лингвистика дип атала. Мин татар мәктәбенең 7 классын тәмамлап киткән килеш, шул килеш әле шундый шактый күркәм эшләр башкарырга туры килде. Һәм китапларымда, алар минем күп, барса 75 китабым бар хәзерге вакытта, юқараклары бар, калыннары бар, төрлесе мәкаләләр 1000-гә якын. Һәм аларда барысында да тормышның иң әһәмиятле якларын, актуаль диләр, фән тел белән әйткәндә, халыкны борчый торган, дулкынландыра торган мәсьәләләрне яктырта торган идем.
анда тормыш хәлләрендә, ниләрендә беренче чиратта әлбәттә мәгърифәт мәсьәләләре. Минем китапларым шуңа багышланган, анда мин тәрбия мәсьәләләрен, телдәге ялгышларны, башка иң кирәкле шушы халыкны борчый торган мәсьәләләрне яктыртам. Менә соңгы китапларыгызның берсе дә азаттан чыккан публицистик кайнарлыгы белән аерылып тора, һәм монда сезнең публицистик мәкаләләр, язмалар бүгенге көннең иң мөһим мәсьәләләренә багышлана. Менә нәфис һәм шамах исе, мехрибанлылык, халык фикере, 30-летие создания республиканской партии Татарстана һәм башкалар. Менә минем уйламча бу инде сезнең бүгенге көн югарылыгыннан, менә шушы бай тәҗрибә җирлегеннән чыгып туган фикерләр дип уйлыйм. Шулаймы? Әлбәттә, һичшиксез бу минем шушы вакыйгаларга бай мул тормышымның нәтиҗәсе. Үзегезнең мөнәсәбәт. Шуны әгәр дә үзең эшләмәсәң, күрмәсәң язып булмый. Менә мин аларны халыкка тәкъдим итәргә тырышам. Үземнең фикерләремне әйтәм мин анда. Борчыган нәрсәләрне язам, тәкъдимнәрне һәм кайбер күрсәтмәләр хакимият органнарында да кешеләргә дә әйтәм, үземнең киңәшләремне бирәм кайчакта төрле мәгърифәт мәсьәләләрендә, халык тормышында да төрле якларына. Чөнки үзебезнең милләтне күтәрәсе килә. Халыкның менә күркәм, чыннан да татар халкы мактауга, хөрмәткә лаеклы. Мактауга начар мәгънәсендә түгел, яхшы мәгънәсендә горурларлык. Менә шушындай иң алдынгы милләт, иң алдынгы халык булсын иде татар. Ул шулай булган. Соңгы вакытта кыенлыклар бар, кайбер объектив һәм субъектив сәбәпләр аркасында. Ләкин киләчәктә шулай булыр дип уйлыйм мин, ышанам. Һәм шушы юнәлештә үземнең кайбер бай тормышымнан, бай тәҗрибәмә таянып, киңәшләремне бирәм, күрсәтмәләремне дияргә була инде, кайбер нәтиҗәләр ясыйм. Рүзәл абый, менә кайвакыт түгел инде, менә сез гомер буе шушы стилистика, дөрес сөйләм, дөрес язу, дөрес сөйләүлегә багышланган мисаллар җирлегендә бай фактик материал нигезендә эшләп киләсез бит инде. Ләкин менә һаман да төзәтелмәгән вакытларын күреп, һаман да шул хаталарның яңадан чыга торуын күреп үртәлмисезме? Шулай сорыйсым килә. Мин аны үртәлүсез матур сүз шулай угаймы? Anaklamışlar kullanan minaların aktarışlardan aldım. Min keyfim kitap hem kayşakta aşığında çıkar deyip de yazam minaları şu ettirip. Şundan da şişiksiz. Silep turasan hayırından yazıp duralım. Oyanış hal o. Kızganış değil, kızganış dürüst değil. Bir köp yazılar indi Rusçadan tercüme etip. Bizden til Rusçadan turdan toru yalqış tercüme etip arkasında buzula. Kalkalar deyler. Şu kadar köp hatalar bizden matbuatta da, silemde de, радио, телевидение тапшыруларында да, кстати, менә сезгә калмый, ләкин мин аны кыланып әйтмим, шаярып сезгә теге ялагайланып. Безнең телевидениега иң яхшы сөйләүчеләр, иң дөрес матур ул Илдар Кыямов тапшырулары. Менә үрнәк алырга тиешләр, башкалар да Илдар Кыямовтан. Менә шулай сөйләсәләр, бик шәп булыр иде. Телне бузу бар. Мин шуларны күреп, нигә мондый тупас хаталар җибәрәләр икән дип, шуннан да үртәләм дә, кәефем дә китә. Нишләтәсең менә? Һәм үзләренең телләрен камилләштерү белән шөгыльләнмиләр бераз. Уку җитми. Тел бозыла бара шактый. Бу Рүзәл әфәнде, бер-ике киңәш кенә биреп китегез әле, менә камилләштерер өчен, матур итеп татарча сөйләшер өчен, менә көн саен нәрсә эшләргә тиеш кеше? Гаплади киңәшләр. Классикларын диләр, менә безнең Галимҗан Ибраһимов кебегәндә Фатих Әмирхан анда, Мөхәммәд Мәһдиев һәм башка менә шушындай иң күркәм язучыларның прозаны кирәк дә беренче чиратта укырга кирәк, күбрәк укырга кирәк. Өлкән яшьтәге кешеләр белән дә сөйләшкәндә игътибарлы булып, менә аларда бит чын тел саклана әле. Һәм киресенчә менә бу калькаларны инде мөмкин булганча аннан соң тагын төп сәбәп мәктәптә яхшырак укытырга кирәк. Менә бу безнең минем үземнең элекке коллегаларыма да карый. Бу чыннан да шулай мәгърифәт, телне саклауның да, милләтне саклауның да нигезе мәктәптә ята. Мәгърифәт ул татар мәктәпләренә игътибар артырга тиеш.
Менә шундый теләктә без инде сезнең белән саубуллашабыз. Рузалия абый, сезне тагын бер мәртәбә тәбриклибез. Ходай Тәгалә хәерле матур гомер бирсен. Тагын озын-озак еллар шулай фәнни кайнарлык белән тормышны яратып яшәргә язсын сезгә. Уңышлар. Россия Федерациясе мөселманнары дини нәзарәте һәм Россия мөфтиләр шурасы рәисе мөфти Рауил Гайнетдин фатихасы белән Россиядән 2 хафиз Коръән укучыларының халыкара конкурсында катнашты, дип хәбәр ителә Россия мөфтиләр шурасы сайтында. Чара Мәккә шәһәренең Әл-Харам мәчетендә узды. Без хезмәттәшебез Ләйсән Гайнуллинага мөрәҗәгать итик. Ул милләттәшләребезнең дини тормышындагы яңалыклар турында сөйләп бирде. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез, җомга көне мөбарәк булсын. Ульяновск шәһәренең тарихи мәчете каршында татар телендә белем бирү үзәге ачылган. Җәннәт чыганагы дип аталучы әлеге гаилә үзәгенә быел 1 һәм 2 сыйныфларга 28 бала укырга кергән. Биредә сабыйларга ислам дине нигезләре белән бергә татар теле һәм әдәбияты да укытылачак. Сембердәге яңа башлангычның үзенчәлекләре һәм анда уку шартлары хакында үз хәбәрчебез Рамис Сафин хәбәр итә. Ульяновск өлкәсе мөфтиенең яшьләр белән эшләү буенча урынбасары Рәсүл хәзрәтнең шәһәрдә татар балалар бакчасы яисә мәктәп ачу күптәнге хыялы була. Аның теләген белгәндәй, ул имамлык итә торган мәчет янәшәсендә генә бер бинаны сатуга куялар. Рәсүл мөселман кардәшләребез белән киңәшеп, алар ярдәмендә бу 3 катлы бинаны сатып та алалар. Еллар буе офис итеп файдаланылган бинаны егетләр 2-3 ай эчендә балаларга белем бирү үзәге итеп эшләп тә куялар. Шәһәр мәгариф идарәсе белән килешеп, аны балалар үсеш үзәге дип атыйлар. Безнең иншалла планнарыбыз бу ел 1-2 класс, 2 елларга аллатласа, башка елларда да уже аллатласа безнең күршедәге менә шул бинаны аллатласа ясап бетереп, иншалла башка 3-нче, 4-нче, 5-нче классларда, 6-нче классларда, дальше 9-нче класска хәтле иншалла ниятебез шунда аллатласа. Чыннан да шәһәрдә эшләүче татар эшмәкәр егетләре белем көнендә дин кардәшләребезгә бик зур бүләк әзерләделәр. Балалардан бигрәк бу бүләккә әти-әниләр, әби-бабайлар шат. Бик зур рәхмәт Расул хәзрәткә, бик каты кинетенеп тырыштылар алар. Без мөселманнарга бик Аллаһның рәхмәте olsun. Allah'ın rahmeti olsun. Ya Rabbi Allah'ım, Allah Teala'nın rahmeti bilen şul balalar, mında okutsular, büyük derecelerge erişip Rabbim Kur'an hafizlar bulup okutsalar. Din mektebi, mektep açıyorlar, o büyük şartlıklı hayberlerine birisi. Biz şartlanıp geldik. İdiladığın amanda, Resul Hazretleri Padiyashka Sabin Allah'ın rahmeti, o birinci bizden alıp barıcı yaş imamımız. Bütün Tatar milletine bir gün sonunda zor bölek oldu. Sonunda şanısı şol indi. Balalar mında üsep tertipte, dinde bulurlar Rabbim. Kaysı kim bulur anın, kaysı inženyer bulur, kaysı kim türlü işteşlerler. Dinini alar unutmaslıklar. Alar dinini kütәрüsü bendeler bulurlar. 50 yıllık pedagogik stajı bolgan Роза ханым Җиһаншинамынан 35 еллык Ульян шәһәрендә үзе эшли торган балалар бакчасында беренче тапкыр татар төркемнәре оештыра башлаучы Фидакар зат. Bizim de килеп утыра дидем, укырга да, эшләргә дә. Әйе, монда укыр өчен дә, эшләр өчен дә барлык уңайлыклар да булдырылган. Чтобы балалар тәртиптә үстеләр, татарча воспитание белән, татар теле белеп, мусульман дин белеп үстеләр. Монда динне өйрәтәләр иншалла, татар телен өйрәтәләр. Бу бик шат, без бик минем гаиләм бик бәхетле, ул шуның яхшы новостька. Хәзер килдердем 2 баланы, ну бакчага бирәм берне. Ни өчен моны сайладыгыз сез? Бу садиктамы? Монда татарлар күп, и әтеләр шул татар теле була. Башка монда китәрдек инде. Әлеге үзәктә 6-7 яшьлек сабыйларга укырга һәм язарга өйрәнү белән бергә ял үтешендә шартлар тулырга. Мисал өчен йокы бүлмәсендә аларга менә заманча итеп эшләнгән менә шундый караватлар да куелган. Физкультура дәресләре өчен үзәкнең подвалында спорт залда булдырганнар. Узакламы бирегә яңа спорт җиһазлары, тренажерлар да куелачак. Бу көннәрдә үзәк янәшәсендәге тагын бер бинада төзекләндерү эшләре бара. Балалар саны ел сайын 1-2 сыйныфка артып барганлыктан, киләчәктә анда өлкән сыйныф балалары белем алачак. Мәчеткә йөрүче хатын-кызлар һәр вакыт җәмгыятьтә өлге булып торалар. Соңгы берничә елда Фәхерниса Башарова Томскиның Ак Җәмигъ мәчетенә йөри башлаган. Аны яшәү рәвешен үзгәртергә нәрсә өтәргән? Елена Софиуллина репортажында. Хәзер инде бакыйлыкка күчкән. Томскилылар арасында хөрмәт казанган Зайнулла хәзрәт Фәхриниса ханым хакында ул иң мәрхәмәтле бәндәләрнең берсе ди торган була.
Көп еллар сәүдә өлкәсендә хезмәт куйган ул. 2 улын аякка бастырган. Алар үз гаиләсе белән яши, ләкин көн дәвамында әниләренең хәлен еш белешеп тора алар. Исәнмесез? Байрамыгыз котлы булса. Исәнлек, саулык. Хәзер бит яшьләр бик яратмыйлар ашанырга. Диеталарда. Поэтому бик күп пешермәдем. Ну, таба исе, әниләр, әтиләр буенча әбиләр. Ничек бездә бара иде, шулай татарларда, мөселманнарда. Бүген инде иртәдән торып белен пешердем. Әниләрнең зур йөрәкле, кайгыртучан, юмарт кеше икәнен хөрмәтлиләр гаиләдә. Фәхрниса ханым балаларын татар халкының гореф-гадәтләренә нигезләнеп тәрбияләгән. Мәчеттән кайта идек, әбибезгә керә идек. Мәч белән чәй идек, аннан ятып йоклый идек, рәхәтләнеп и все. Школга бармый идек. Закон, все. Курбан бәйрәмдә мәктәпкә бармый. Аллаһ Тәгалә безне мәчеткә төрле юллар белән китерә. Фәхриса очрагында бу мәчет янында яшәгән ата-ана хукукыннан мәхрүм ителгән ир-атның балаларын карау үтенече аша була. Аллаһ йорты янынан үтеп барганда йөрәгемне, җанымны тарта башлады. Анда керергә дип искә ала Фәхриса. Мин яңа авылда туылдым. 64-нче елны безнең монда Томской области. Урысча авыл Березовая речка, авылныкы исеме, татарча яңа авыл. Именеке бабам Сахабутдин, ул безнең мулла иде. И вот шун бәләкәйдән безнеке дингә уже все равно ислам динендә без үстек, безгә исемнәр дә бирделәр. Я Коръәннәр укыта идек, безгә дә, конечно, балаларга исемнәр дә бирә идек, сөннәтләү дә булды. Ислам мәгарифендә минем беренче укытучым мулла бабам булды ди Фәхриса ханым. Бүгенге көндә Акҗамик мәчетенең хатын-кызлар мәдрәсәсендә белем алган 150гә якын кеше арасында Фәхриса Нурулла кызы яшьләргә төрле яхшы сыйфатлары белән үрнәк булып тора. Я очень рада, что я с ней познакомилась, так как этот человек... Мин аның белән танышуыма бик шат. Ул бик ярдәмчел, бик тырыш укучы. Без оештырган һәрбер чарада иң беренче чиратта ярдәмгә килә. Дин юлыннан ныклы адымнар белән барып, кешеннән килгәнчә мәгърифәткә өндәп яшәүче ханым үзе артыннан күпләрне шушы дөрес юлга тарта икән. Моны рәхмәт сүзләре аша сиздертүләре аңа ышаныч һәм уңышлы эшкә этәргәч өсти. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Без барыбыз да төрле, ләкин бөтенебез дә Россия территориясендә яшибез. Шуның белән без бердәм. Үз халкыңны танытасың, үзенчәлеге, рухы белән бүлешәсең киләме? Нәкъ синең өчен ТНВ Халыклар мирасы конкурсын игълан итә. Аш-су остасы, милли кием, бию, җыр һәм һөнәр иясе номинациялары буенча 15 октябрьгә кадәр фото-видеоларыгызны безгә җибәр һәм 500 мең сум акча тулырак tnv.ru сайтында. ТНВ Татарстанда яшәүче халыкларның талантын күрсәтү нияте белән зур бәйге игълан итә. Халыклар мирасы. Бәйге номинацияләре: Аш-су остасы, милли кием, милли бию, милли җыр, һөнәр иясе. Премиаль фонд 500 мең сум. Гаризалар 2020 елның 15 октябрьгә кадәр кабул ителә. Тулырак мәгълүмат tnv.ru сайтында. Тапшыруыбызны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Татар җыр сәнгате зур югалту кичерә. Кичә 84 яшендә Татарстанның халык артисты, күренекле татар җырчысы Флора Сөләйманова вафат булды. Флора Сөләйманова Кама-Тамагы районының Иске Барыш авылында 1939 елның 10 мартында туган. Үзенең хезмәт юлын Казанның киез кату комбинатында башлаган булган. 1966 елда ТССР Министрлар Советы каршындагы радио һәм телевидение комитетында да эшләгән булган. Флора Сөләймановның гомер кояшы боеса да, моңлы тавышлы җырчы буларак, ул халкыбызның күңелендә мәңге яшәячәк. Татарстанның халык артисты Флора Сөләймановны соңгы юлга бүген Мәрҗани мәчетеннән озатачаклар. Флора Сөләйманова Курган зиратында, күренекле шәхесләр аллеясында җирләнәчәк.
Çeşlerde akmış eşulayda aldalı ömür var gibi aldalı ömür var gibi Hürra Süleymanova. Ошуны тынычлык, ялганны дөрестлек, начарлыкны яхшылык белән җиңдигән Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям. Моңа өстәп мохтаҗ кешегә ярдәм итәргә тырыш дип әйтәсе килә. Мөселман кешеләре бер-берсенә булышып, ярдәмләшеп яшәргә тиеш, чөнки Пәйгамбәребезнең тагын бер хәдисендә мөселманның көзгесе дип әйтелә. Имам сүзе сәхифәсендә нәкъ менә әлеге хәдискә тукталырбыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллах вассалат вассаламу ала хайри халқиллах. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху газиз дин кардәшләрем. Җомга көннәребез мүбәрәк булсын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер мүбәрәк хәдисендә булай дип әйтте. Ган Аби Хурайра радиллаһу анһу عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من نفس عن مؤمن كربة من كراب الدنيا نفس الله عنه كربة من كراب يوم القيامة والله في غون الغبد ما كان الغبد في غون أخيه. يعني Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlerge kengеш kılıp, nasihat kılıp aytты. Әгәр бер кеше үзенең мөселман кардәшенә ярдәм кулы сузса, Аллаһ Тәала аңа кыямәт көндә үзенең ярдәм кулын сузар. Аллаһ Тәала синең белән булыр шул вакытка кадәр, кайчан син мөселман кардәшеңә ярдәм кулыңны сузасыңдыр диде. Бу хадистән аңлашылганча Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә bir-biribizga ихтибарлы булырга кушты. Ягъни үзеңнең тирә-яктагы кешеләргә кара. Бәлкем алар синең ярдәмеңә, синең ихтибарыңа мохтаҗдыр. Бәлкем синең җылы сүзеңә мохтаҗлардыр. Һәм син шуның белән аларга үзеңнең ихтибарыңны биреп, үзеңнең мөмкин кадәр булган ярдәмеңне, җылы сүзеңне әйтеп, син үзеңне кыямәт көнендә Аллаһ Тәаланың газабыннан, Аллаһның ачуыннан коткара алырсыңдыр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның насихаты да шунда булды. Ягъни без бу дөньяда ялгыз түгел. Кемдер безнең сүзебезгә мохтаҗ, кемдер безнең елмаюыбызга мохтаҗ, кемдер безнең ашык йөзебезгә мохтаҗдыр. Бер-беребезгә ихтибарлы булып, бер-беребезгә ярдәмләшеп яшик. Аллаһ Тәала һәр барчабыздан риза булсын, Аллаһның рәхмәтендә булыйк. Елның 258-нче көненә аяк бастык. Бүген һәр вакыт төрледән-төрле диетларда утыручылар, мәңге ябыгырга теләүчеләр бәйрәме икән. Аларны котлыйбыз, диетларда утырып, тормышның матур мизгелләрен күрмичә калмагыз. Шулай ук урман көне икән бүген. Урман дигәннән көзге урман бигрәк тә тылсымлы ул.
Тарихи истәлекле даталарга килсәк, истәлекле даталар календаре сәхифәсендә ниләр ишетербез, ниләр күрербез икән? Алия Сәлимҗанова сөйли. 1786 елның 15 сентябрында Казанда дары заводы, хәзерге Казан дәүләт казна дары заводы төзелә башлый. Бу хакта карарны әби патшабикә Екатерина II 1767 елда Казанга килгәч кабул итә. 1871 елда Казанда бу көнне Казан округының хәрби округ суды эшли башлый. 15 сентябрь 1887 ел. Татар драматургиясе классига, күренекле артист һәм режиссер Кәрим Тинчурин туган. Бу көнне 1895 елда Таҗи Гыйззәт дөньяга килгән. Ул ТССРның һәм РСФСРның ат казанган сәнгать эшлеклесе, татар совет драматургиясенә нигез салучыларның берсе. 1905 елның 15 сентябрендә Нур беренче татар газетасының әүвәлге саны дөнья күрә. Петербург шәһәрендә атна сайын чыгып килгән татар-мөселман газетасын Идел Урал татарларының милли вакытлы матбугаты тарихын башлап җибәргән беренче татар газетасы дип атарга мөмкин. 1908 елда бу көнне хәзерге Спас районының Күйек авылында булачак балалар язучысы Абдулла Алиш туган. 1941 елның 12 октябрендә ул Брянск янында әсирлеккә эләгә. Җәлилчеләр яшерен төркеменең башка әгъзалары кебек үк 1944 елның 25 августында Берлинда башы чабып үтерелә. 1922 елның 15 сентябрендә Россиядә һәм Татар АССРында дәүләт санитар-эпидемиологик хезмәте оештырылган. 1994 елның бу көнендә Татарстан министрлар кабинеты мәдәни мирас объектларын карап тору турындагы нигезләмәне раслый. Дәүләт саклауындагы объектлар исемлегенә Казанда 132 һәйкәл, Югары Ыслан районында 2 объект һәм Спас районында Болгар шәһәрчеге кертелә. Республикабызның район шәһәрләренең мәдәнияте, гырыф-гадәтләре, йолалары турында сөйләүебезне дәвам иттерәбез. Бүген Чират Чаллы шәһәрендә. Студиябездә кунакта Чаллы шәһәре башкарма комитетының мәдәният идарәсе башлыгы Румил Кәрәмиев. Хәерле көн исәмсез. Исәнмесез. Хәерле көн исәнмесез. Румил әфәнде, бу көннәрдә тиздән дип әйтик инде Казаныбызда бик зур чара көтелә. Шул чара турында сөйләшеп үтик, нәрсәләр күрә алачак Казан халкы? Безнең инде Татарстанның мәдәни башкаласы дигән фестиваль конкурс кысаларында без 18 сентябрь көнне башкалабыз Казанга киләбез. Алай гына да түгел, без Галиәскәр Камал исемендәге Дәүләт академия театрында чыгыш ясаячакбыз. Без инде зур коллектив белән киләбез, башкалабызга 300-гә якын кеше белән зур коллектив күз алдына гына китерү өчен. Һәм без инде барлык үзебезнең якташларыбызны, Казан тамашачысын әлеге чарага һичшиксез көтеп калабыз, чакырып калабыз. Безнең инде әлеге кичә сәгать кичке 5-тән башланып китә. Безнең анда беренче этажда фойеда бик тә матур күргәзмәләр оештырылачак. Алар хакында әз генә сөйләп китсәк, безнең инде 50 еллык тарихы булган шәһәр музее бик тә матур күргәзмә әзерләде. Биредә инде нәкъ менә автогигант КАМАЗ төзелеше, шәһәр төзелешенә багышланган була. Күз алдына гына китерү өчен безнең 30 меңлек халкы булган кичкенә генә Чаллы шәһәре КАМАЗ төзелеше елларында меңәрләгән, көн сайын меңәрләгән бөтен Советлар Союзыннан кеше килә һәм кыска гына вакыт эчендә ярты миллионлык шәһәргә әйләнә. Менә бу әлбәттә бик тә үзенчәлекле анда безнең экспонатларыбыз да була. Без аларны бик матур итеп сөйлибез, күрсәтергә теләгебез бар. Һәм безнең инде әлбәттә КАМАЗ хакында сүз башлагач, КАМАЗ мастер командасында һичшиксез җиттә калдырып булмый. Күп тапкырлар җиңү яулаган әлеге КАМАЗның мастерның без атрибутикаларын алып киләбез. Анда да шулай кызыклы мәгълүматлар булачак. Һәм күргәзмәгә килгәндә шулай инде безнең рәсем сәнгатендә күрсәтәсе килә, күргәзмә оештырабыз. Безнең Чаллы шәһәрендә яшәп иҗат иткән бу иҗат итүче рәссамнарның бик тә матур эшләрен алып килеп, шулай Казан халкын шаккаттырасы килә. Аннан соң да кызыклы гына мастер-класслар да әзерлибез. Барлык серләрне әле теге шишеп тәрдерәсе килми. Һәм аннан соң инде тагын бер матур күренеш булыр дип без инде исәплибез. Чаллы шәһәрендә халыклар дуслыгы, Чишмә халыклар дуслыгы дигән безнең мәдәният үзәге эшләп килә. Биредә бүгенге көндә 22 милли җәмгыять
үз телләрендә чыгыш ясау мөмкинлеге булдырылган, алай гына да түгел, алар үз телләрендә чыгыш ясыйлар, үзләренең гореф-гадәтләрен, мәдәниятен, әдәбиятын өйрәнәләр һәм саклыйлар, үстерәләр. Без менә шушы милли җәмгыятьләрендә биргә алып килеп, аларның күргәзмәләрен оештырып, аннан соң аларның һәрберсенең туй йолаларын күрсәтәсе килә. Һәм аннан соң инде без бит инде күп кенә язучыларыбыз нәкъ менә Чаллыда иҗатларын башлап, аннан соң башкаларга күчкәннәр бар. Бүгенге көндә безнең шактый гына язучыларыбыз Чаллы шәһәрендә матур гына иҗат итәләр. Безнең менә берләштерелгән китапханәләр системасы нәкъ менә әдәби Чаллы дип аталган бик тә матур күргәзмә оештыра. Анда инде безнең төрле шәһәребездә иҗат иткән язучыларның безнең шушындай әдәби картасында без тәкъдим итәчәкбез. Ни рәвешле менә аларга багышланган урамнар, кайда урнашкан, аннан соң нинди һәйкәлләр бар, нинди тарихи урыннар бар. Бу хакта без әлбәттә чәчми түкми сөйләячәкбез. Менә нәкъ менә безнең шушы китапханәбез оештырган күргәзмәне халыкка тәкъдим итәчәк безнең олпат язучыбыз, әдибебез, Габдулла Тукай исемендәге премия, дәүләт премия лауреаты Факил Абый Сафин. Ул да үзенең әдипләр белән, язучылар белән киләчәк, алар белән аралашырга, күрешергә, аларның автографын аларга мөмкинлек һичшиксез булдырылачак. Һәм менә тагын берничә сүз белән генә әйтеп үтсәк, күргәзмәгә килгәндә бирдә, Чаллыда әлбәттә безнең җитештерүче төрле оешмалар бар. Алар инде үз продукцияларын шулай алып килеп, Казан халкына тәкъдим итәчәк, анда сувенир продукция, анда төрле милли ашлар һичшиксез күрсәтеләчәк. Кыскача гына әйткәндә, менә күргәзмә сәгать 5-тән башланып китә торган, менә шушындый бик тә төрле күренешләргә бай булачак. Әле менә шунысын да әйтәсем килә, Чаллы бит инде элек-электән шушындай милли рухны саклап килә торган, анда бит инде җәй көне чәчәк бәйрәмнәре үткәрелә, тагын әллә нинди автобус эшләр, әллә нәрсәләр. Менә шулар минем уйлавымча концерт программасында да һичшиксез чагылыш табачак. Әлбәттә, концерт программасына килгәндә, мин әйтеп киттем, менә 300-гә якын кеше белән киләбез дип, без инде бөтенсен дә күрсәтәсе килә. Ләкин бит әле вакыт формат дигән әйбер бар. Барсын да күрсәтеп тә булмый. Шуңа күрә без инде иң матурларын, иң дәрәҗәлеләрен алып килергә булдык. Без Зименичка дигән безнең балалар театры белән без әлеге концертны башлап җибәрәбез. Аннан соң эстафетаны безнең алачак, безнең профессиональ коллективларыбыз, Җыр-бию театры, Болгар бар безнең бик тә ул инде дөнья күләм танылган дисәк тә әллә ни артыр булмас. Республика күләм бәйрәмнәрендә алар һәр вакытта актив катнашалар, үзләренең чыгышлары белән халыкны сөендерәләр. Аннан соң безнең сәнгать көллиятеннән шулай ук республика өчен таныш Татарстан бию коллективы бар. Аларның чыгышларын күргә мөмкин булачак. Һәм менә әйткәнемчә, безнең Шишмә халыклар дуслыгы йортының калган милләт вәкилләренең чыгышларын без инде сәхнәдә дә тәкъдим итәбез. Алар шулай үзенә күрә бер блок булып чыгыш ясаячаклар, үз телләрендә, үзләренең гореф-гадәтләрен күрсәтеп, үзләренең матур костюмнарында. Булар әлбәттә булар үзешчән артистлар. Көн дәвамында кайсы заводта эшли, кайсы укытучы булып эшли. Алар кичләрен кайткачтан менә шушы Шишмә халыклар дуслыгына җыелып, алар үзләренең телен, үзенең гореф-гадәтләрен өйрәтәләр. Алай гына да түгел, кичкенә балаларга җиткерәләр, аларның дәвамчылары да бар. Без һичшиксез сөенәбез. Менә шушы шәһәр күләмендә үткәрелүче милли бәйрәмнәрдә кичкенә балалар чыгыш ясауына. Менә аларның чыгышын күрергә мөмкин булачак. Һәм аннан соң инде безнең җырчыларыбызга килгәндә алар шулай күп. Татарстанның атказанган артистлары безнең Лилия Букеева булачак, Гөлдәния Хайруллина. Аннан соң безнең халык артисты Виталий Агапов, үзенең кырындашлар Крашен ансамбле белән чыгыш ясаячак. Аннан соң Рауил Галиевның чыгышын күрергә мөмкин булачак. Безнең әле яшь артистларыбызны шулай күрсәтү теләге зур. Һәм аннан соң инде балалар коллективларына килгәндә, без елында бик актив катнашабыз Созвездие йолдызлык конкурсында. Һәм безнең елында балаларыбыз анда һәр вакыт җиңү, югары урыннарга, дәрәҗәләргә лаек була. Без инде Казан халкына, бирдә яшәүче якташларыбызга Бисеринки ансамблен күрсәтәсе килә шулай танылыкта. Аннан соң әле Мизгел балалар ансамбле бар, Лик балалар ансамбле бар. Менә шушындай кыскача гына әйткәндә, менә шушындай составта, менә шушындай коллективлар белән без әлбәттә инде безнең якташларыбызга, аннан соң Казан тамашачына менә шушындай концерт
фестиваль тәкъдим итәбез. Демәк, моны килеп карарга кирәк. 18 көнне Казан тамашачысы һичшиксез Камал театрында булырга тиеш. Бик бай программа булырга ошаган. Исән сау башкарга ясын. Эшегездән уңышлар сезгә. Зур рәхмәт. Көтеп калабыз барлык якташларыбызны. Җомга көне хәйр көне сәхифәсенә керешәбез. Студиябездә кунакта Зәкят Хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зыятдинов. Ассаламу алейкум, Динар. Ассаламу алейкум, Динар. Ниндирәк яңалыклар белән килдегез? Инде шактый гына вакыт үтте, яңалыклар җыелгандыр. Әйе, безнең бит инде көз җитте, гышыр башланды. Инде беренче район мөхтәсибәт дип әйтик, инде гышырларның бирде, ул Алексейск мөхтәсибәте, Алексейск районы мөхтәсибәте. Урта Тигәнәле авылыннан тонна ярым гышыр алып кайтылганда нәбәрәңгеләр, кубаклар, шигендер, кишер дигәндәй инде 35 шамасы гаилә инде алды. Яшелчә белән бераз ярдәм. Шулай ук инде безнең тиздән дәресләр башлана, менә бу атна бетте дисәк тә була инде, дүшәмбедән ала бирсә. Һәм инде теләгән кеше безнең дәресләргә килә ала, агар да мәсәлән әни кешенең вакыты юк икән, берәр кай барасы бар, баланы калдырып, инде мәсәлән үзе эшләре буенча барып килә ала. Ләкин аның өчен инде шалтыратып белешергә кирәк барысында, килешергә кирәк. Аннан соң безнең хәзер ай ахырына табан якынлашканда инде гадәттәгечә азык-төлек җыелмасы өләшенү көтелә, ала бирсә. Балага ярдәм йөзеннән кемгә бүген ярдәм итәбез? Кем безнең герой? Безнең хәзерге вакытта сайтыбызда куелган җыю Нәҗипова Ясмина исемле кичкенә кызга, анарга инде тулы 5 яшь, ала бирсә тиздән 6 тула. Ул инде булай теге йөкле булганда әнисе аның гади, теге авырусыз, ләкин бала тапкач бер ай булгандарак инде аның ниндидер сәер әйберләр күзәтелә башлый, ул начар ашый башлый, җылый башлый. Һәм инде аның инде күпмедер вакыттан соң анарга куялар диагнозлар тетрапорез, пластик тетрапорез, һәм инде генда ниндидер җитешсезлек. Шул сәбәпле инде ул йөри алмый, күпкә бик үзенең яшьтәшләреннән артта кала, сөйләшә алмый, хәтта кайбер сүзләрен дә аңламый, ләкин кайберләрен аңлый. Аннан соң инде аның эпилепсия һәм инде анарга кирәк даими күнегүләр һәм махсус бер дәвалану. Әгәр дә шушы дәваланулар булмаса, ул инде кире артка нитә һәм инде гомумән тулысынча мохтаҗ булып кала кешедән. Әтиянисе инде аның борчыла, шуның өчен аның инде анарга мөстәкыйльлек кертмәкче була. Ниндидер булса дәврдә инде күпме үстерү мөмкин. Һәм инде безгә мөрәҗәгать иттеләр, без инде аларга инде беренче тапкыр түгел ярдәм итәбез. Ул гаиләне беләбез, танышлар. Инде быел да ала бирсә шул 60 мең инде аларга да сбор ачтык. Һәрвакыт сөйләп торабыз, ничек түләргә кирәклеген әйтеп торабыз, ләкин шулай да искә төшереп китсәк, начар булмас иде. Ике атна үтте бит, онытылган булуы ихтимал. Гадәттәгечә инде сайтыбыз ул www.zakat.rt.com zakat.rt.com сайтына керәбез. Анда инде безнең бүлек ачыла. Анда истә помочь дигән бүлек бар, башка бүлекләр бар. Без помочь дигән бүлеккә керәбез дә, анда инде тезелеп китә, кемнәргә ярдәм итеп була һәм нинди проектларга күчереп булаймы. Шулар арасында Нәҗипова Ясмина да бар инде. Инде анарга 2 суланда, берсе сайт аша, икенчесе карта номерына күчереп ярдәм итеп була. Икенче, онсы инде күбрәк гомуми усул, чөнки ул шәхсән шул Нәҗипова Ясминәгә генә түгел, барлык авыру балаларга да юнәлтелгән ул SMS аша. 77-15 кыска номерына инде закат сүзен язабызлар русча иттереп, инде янына бушра калдырып, кирәкле сумманы язабыз, күпме күчерәсез кирә һәм инде җибәрәбез. Ясминәгә гадәттәгечә шул 60 мең кирәсе. Ләкин безнең кайбер монда игътибарлар булырга кирәк. Кайбер балаларга 60 мең, ләкин кайберләргә, мәсәлән, тиз арада операция, анарга инде 60 мең түгел, башка күбрәк сумма булырга мөмкин. Анда инде суммасын күрсәтмибез ул вакытта. Гадәттә стандарт безнең 60 меңгә. Иншалла тамашачыларыбыз ярдәм итәр дип өметләнәбез. Ясмина да үз вакытында шу ярдәмне алыр. Рәхмәт сезгә. Студиябездә кунакта Зәкят Хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зыятдинов булды. Аның белән саубуллашабыз. Без файдалы тапшыруыбызны шулай ук файдалы мәгълүмат белән дәвам иттерәбез. Су кеше организмының 70% су тәшкил итә икән. Һәм ул бик үзенчәлекле. Әйдәгез әле суның хикмәтләре турында видеоязма карап китик әле.
Жер шарындағы ең ғади һәм ғадәти әйбер, әмма шул ук вакытта су турында күп кенә кызыклы фактлар билгеле. ЮНЕСКО мәгълүматлары буенча ең чиста су Финляндиядә очрый. Biz Жер планетасында торабыз һәм Википедия мәгълүматы буенча ул 71% тан судан тора. Һәм безнең тәнебез органнарга карап 50-80% шулай ук судан тора. Димәк, без ашауга түгел, суга күбрәк игътибар бирергә тиеш. Су турында тагын бер кызыклы факт. Ул бушлай да була ала, әйтик чишмәләрдә. Шул ук вакытта бик кыйммәтле дә була. Дөньядагы кыйбатлы суларның берсе Америка Кушма Штатларында Лос-Анджелеста сатыла. Бу суны җитештерүчеләр кыйммәтле суның тәмен баланслаштыралар һәм pH күрсәткечләрен язып, Сваровски стразалары белән бизәлгән шешәләргә тутыралар. Мондый суның 1 литры $90 тора. Әмма иң кыйбатлысы Гиннес рекордлар китабына кергән. Бу Фиджи һәм Франция табигый чыганакларыннан алынган һәм Исландиянең бозлы сулары. Мексикалы дизайнерның кулдан ясалган шешә эченә 5 мг 23 каратлы алтын тузаны салына. Шешә үзе 6000 бриллиант белән бизәлгән. Бәясе $4,5 миллион. Нигә соң су безнең организм өчен бик мөһим һәм көненә күпме литр су эчәргә киңәш ителә? Асылда ул 1 килога 30 мл су. Әйтик, сез 50 кило икән, көн эчендә литр ярым су эчәргә киңәш ителә. Су белән бай ризыкларда күп, җәй көне кавын, карбуз, кыярда. Мәсәлән, кыярда 97% су бар, ләкин ризык кына ашап түгел, чиста суны да эчәргә кирәк. Су чиста гына түгел, ул структурированный булса, тагын да әйбәтрәк. Нәрсә суну структурированный су? Без суны тотып, аңа дога укысак, матур сүзләр әйтсәк, ул структурасын үзгәртә һәм эчкән сайын безнең эчтә булган суны да үзгәртеп бара. Димәк, ашаганда эчкәндә гел әйбәт кенә фикерләр, уйлар сезнең булырга тиеш. Һәм чишмә су булса тагын да әйбәтрәк. Шуны да истә тотыйк. Җир шарының һәр 7нче кешесе су эчәргә тилмереп тора. Чөнки аларның гаиләләрен чиста су белән тәэмин итү мөмкинлеге юк. Проблема бик глобаль төсмер ала. Хәтта су ресурслары өчен сугышлар да бара. Бездә су барлыгы норма булып тора, әмма аның нинди зур байлык икәнен онытмыйк. Бар күңелсезлекләрне онытыгыз, көткәнне алыгыз, кадерлеләрне саклагыз, кирәкмәгәнне ташлагыз. Бүгенге көнне елмайып башлагыз һәм шатланып дәвам итегез. Алда безне ял көннәре көтә, аларны да бәрәкәтле уздырыгыз. 2 сәгать дәвамында сезнең белән Мазара тапшыруның иҗат төркеме һәм без Илдар Кыямов белән Ләйсә Хистуллина булдык. Барыгызга да иң изге теләкләребезне теләп сау булашабыз. Саулыкта күрешик. Исән-имин булыгыз.